Һәр көн яшәү өчен көрәш. 4 яшьлек Анисия Никитина берничә каты авыру. Йөрәк өянәгеннән үпкә артериясе атрезиясеннән, ашказанындагы бүленеш дефектыннан интегән. Кызга инде 10-га якын операция салган. Дәвалауны дәвам итәргә кирәк. Италия табиблары тәкъдим иткән дәвалау бәясе 3 миллион 700 мең сум. Маленькая. Сулыш алу аппараты ұзақ вақыт хастаханада дәвалану. Бу Анисинең 1 яшьлек чагы. Операциядан соң ул беренче тапкыр әнисе кулында. Туган шук сабыйга йөрәк иенәге диагнозын куйганнар. Тугач шекләре белән дә җитди проблема булуы ачыкланган. Очень тяжело, когда твой ребенок в реанимации лежит. Бала тернекләнү бүлегендә ятканда бик авыр булды. Аппарат ярдәмендә генә сулыш алды. Организмына бер юлы 15-20 төрле препарат керттеләр. Аның яшәргә омтылуын күреп, борчылып ятты. Байтак препаратлар наркоз алу сәбәпле кызга хәтта яңадан йөрергә һәм авазларына әйтергә өйрәнергә туры килгән. Истәвенә сабый 2 яшькә кадәр гадәти ризыкны да ашый алмаган. Она у нас там кушала, не через зонд. Бала зонд аша тукланмаган вакытта чыннан да безнең өчен бәхет иде. Без шатландык. Ул бавырда ашады, моңа да шатландык. Менә бу мизгелләр шушы фотоларда күренә. Хәзер кызга 4 яшь инде. 10-га якын катлаулы операция артта калган. Баланың яшәүгә өмете арткан. Киләчәктә дәвалауның соңгы этабы үпкә веналарын дәвалау. Кызга Италия клиникасы табиблары ярдәм итәргә әзер. Несмотря на неоднократно выполненные операции и процедуры в прошлом, Йөрәк иянәгенең үзенчәлеге шунда. Узган ел берничә тапкыр үткәрелгән процедураларга да карамастан, 2 үпкә артериясенең дә эшчәнлегендә кимчелекләр күзәтелә. Табиблар тикшерү белән без кызга ярдәм итәргә, аны безнең хастаханәгә тикшерүгә кабул итәргә булдык. Анисинең әнисе 2 бала тәрбияли. Әтисе үз гомерен куркыныч астына куеп, янгыннар сүндерә, башкаларның гомерен коткара. Анисинең гомерен без бергәләп коткарып кала алабыз. Италиядә Анисияне дәвалау бәясе 3 миллион 700 мең сумга төшә. Әтиәниләре өчен бу түләп бетермәслек зур сумма. Шунысы да бар. Клиника акчаны алдан тулысынча түләмәй торып, кызны дәвалауга кабул итәргә әзер түгел. Операцияны кичектерергә дә ярамый. Авыру көчәя бара. Игъанә суммасын күрсәтеп 9112 номерына SMS хәбәр җибәрергә яки Анисия Никитинаның рәсми бите аша булышырга мөмкин. Ул Алёша Хәйрия фонды сайтында урнаштырылган. Ания Гыйбадуллина, Валентина Васильева, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.